Йыраҡ эҙләшеш майялынан. Юга, ирекан. Чаваш чельги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелись, истяну И туған тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар театрының милләт үсешендәге роле. Театр сәнгате аша балаларга рухи әхлакый тәрбия бирү һәм күптән түгел Татарстанда узган Сәйяр Республика балалар һәм яшь үсмерләр театрлары фестивале хакында. Театр ул халык бердәмлеген һәм милләт ныклыгын саклаучы әйтеп бетермәслек зур кыйммәткә ия улы сәнгать төре. Дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Чыннан да театрның халык бердәмлеген саклауда өлеше әйтеп бетергесе зур. Әлеге сәнгать меңләгән тамашачыларны берләштерә, бер залга җыя, рухи яктан байыта. Билгеле булганча, 20-нче йөз башында татар мәдәнияте күтәрелеш кичерә. Һәр өлкәдә яңалыклар күзәтелә. Татар театры барлыкка килү дә шул чорга барып тоташа. 1906 елның 22 декабрендә Казанда прогрессив яшьләр тарафыннан татар телендә беренче спектакль уйнала. Бу дата татар театрының туган көн дип санала. Беренче татар пьесалары исә 19 гасыр азагында ук языла. 1907 елда исә Оренбургта Ильяс Кудашев-Ашказарский тарафыннан беренче татар профессиональ театр труппасы оештырыла. Алдынгы яшьләр хәрәкәтенең башында торган Габдулла Тукай труппага Сәйяр дип исем бирә. Театр беренче адымнан ук мәгърифәт, мәдәният, халык арасында демократик омтылышлар тарату чыганагына үрелә. Гасырдан артык тарихы булган татар театры бүгенге көндә шактый зур уңышларга, матур нәтиҗәләргә иреште. Россиядә 50дән артык татар театры булуы да шул хакта сөйли. Милләттәшләребез спектакльләргә йөрергә аеруча да ярата. Балалар бакчалары, мәктәпләрдә үк балаларны театр аша тәрбияләү киң кулланыла. Сәйяр труппасын искә алуыбыз очраклы гына түгел. 2016 елдан башлап ел сайын республикабызда үтүче балалар һәм яшь үсмерләр театры фестивале дә нәкъ менә шулай атала. Бу әлбәттә очраклы исем түгел. Мәктәпләрдә оешкан театр түгәрәкләре серле театр дөньясына беренче адым ул. Шуңа да фестиваль беренче татар театры труппасы исеме белән аталгандыр да. 21 ноябрьдән 25 ноябрьгә кадәр Татарстан дәүләт театрлары базасында Сәйяр фестиваленең зона этабы узды. Фестиваль җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы 5 декабрьдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында үтте. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Декабрь башында Сәйяр балалар һәм яшүсмерләр театр фестиваленең йомгаклау чарасы узды. Биредә яшь театр сөючеләренең иң-иңнәре билгеләп үтелде. Әгәр мен бу телләребезне саклау буенча комиссия җитәкчесе булмасам, бу мәсьәләгә берникадәр сүрәндә караган булыр идем менә бу очракта, әлеге халәттә. Инде телебезне саклау кирәк дип сөйләшәбез икән, әлбәттә аны без балалардан, бакчалардан, мәктәпләрдән, гаиләдән башларга тиеш булабыз. Шуңа күрә менә безнең Тинчурин театры, Мәгариф министрлыгы берлектә бара торган әлеге менә бу фестиваль дип әйтик, бәйге ул бик әһәмиятле. Ул менә безнең балалар бакчасының мәктәпләрне аларның эчке тормышына бер милли мөхит бирә. Чара Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан оештырылды. Фестивальдә республикабызның балалар театр коллективлары катнашкан. Менә миндәге мәгълүматлар буенча 246 гариза килгән булган. Инде 100-н сайлап алганнар, икенче турга дип әйтик. Минемчә биредә бу катнашучылар саны ниндидер чаралар белән үгетләүме, кызыксындыруме, сәбәпләрен табып, биредә 3 мәртәбә, 4 мәртәбә артыграк коллективлар катнашсын иде. Чөнки безгә аудитория күбрәк кирәк, күбрәк аудитория. Менә шушындый барыш, шундый максат белән килдем бирегә, киңәшергә, фикерләшергә, килеп моторлык күреп тәбрикләп битәргә генә түгел, менә киләчәктә уның колашын ничек арттырырга. Шараны Татарстанның бер генә районы да җитәтеп үтмәгән. Киләчәктә исә бар Рәсәйне клашларга дигән уй-ниятләр дә юк түгел. Безнең берничә этапта бара. Муниципаль этап, мәктәп этабы, аннары зона этабы, читтән торып видеоларны карау этабы. Һәм барысы 1000нән артык коллектив, бу инде 5000нән артык бала катнашты.
дияргә була. Зона этабына 100 коллектив чакырылды. 246 эшне караганнан соң бу инде жюри шушы 100-не урыннарга барып карыйбыз дигән фикергә килде. Һәм Әлмәт, Буа, Әтнә, Чаллы һәм Казан дәүләт драма театрлары базаларында зона этаплары үтте. Һәм шунда инде безнең мәртәбәле халык артистларыннан, атказанган артистлардан торган жюри бәясе белән призерлар, җиңүчеләр билгеләнде һәм бүген алар үзләренең лаеклы бүләкләрен алачаклар. Гран-прига исә Казанның Совет районы 181 балалар бакчасы һәм Минзәлә районы гимназиясе ия булды. Без дә үз чиратыбызда җиңүчеләрне кайнар котлыйбыз. Балалар өчен мондый бәйгеләр үткәрү әлбәттә бик мөһим. Бу аларның яшен талантларын ачарга ярдәм итә. Бер-берләре арасындагы дуслыкны, бердәмлекне ныгыта, милли мәдәнияткә якынайта. Фестивальнең максаты да балаларда рухи мәдәният һәм татар халкының милли мирасына сакчыл мөнәсәбәт формалаштыру. Фестиваль Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның телләрен саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан оештырыла. Бу эштә шулай ук Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Сәхнә, Салават күпере журналлары редакцияләре, Татмедиа акционерлык җәмгыяте дә актив катнаша. Уильям Шекспир әйткәнчә, бөтен тормыш ул театр. Безнең театр сәнгатенә керешүебез нәни вакытта курчаклар белән уйнаудан ук башлана. Димәк, кешенең театрга ихтыяҗы үзеннән-үзе сабый чактан ук барлыкка килә. Әлеге уеннар баланың үсешенә аеруча да уңай йогынты ясый. Чөнки курчакларны сөйләштереп уйнау, образлар тудыру баланың сүз байлыгын арттыра, аваз хәтерен, фантазиясын үстерә. Курчаклар аша алар үзләренә роль сайлый. Әлеге рольләрне уйный, бала әкият дөньясына кереп китә. Әкиятләр балаларга телебезнең матурлыгын, байлыгын аңларга, аны сиземләргә, үзләрендә күркәм сыйфатлар булдырырга, тел хәзинәсен тирәнтен аңларга, кеше өчен газиз булган туган җиргә, туган телебезгә мәхәббәт, әти-әниләргә, өлкәннәргә карата хөрмәт тәрбияләргә, үзләрендә хезмәт сөю, тыйнаклык, шәфкатьлелек кебек күркәм сыйфатлар булдырырга ярдәм итә. Курчак уеннарыннан башланган театр дөньясы әкренләп балаларның рольләргә бүленеп, әкиятләрне сәхнәләштерүләре белән алышына. Балалар бакчасында әкият геройларын уйнап карамаган берәр бала бар микән? Мәктәп бусагасын атлап кергәч, әкиятләрне балалар һәм яшүсмерләр өчен пьесалар алыштыра. Һәр мәктәптә диярлек театр түгәрәкләре эшләп килә. Аларга гадәттә балалар бик теләп һәм яратып йөри. Сәхнәгә сәләте булган балаларның талантлары да нәкъ менә шул түгәрәкләрдә ачыла да инде. Киләчәктә шул балалар еш кына сәнгать өлкәсен сайлый, үзенең юлын иҗатта таба. Беләсезме, Тукай әфәнде, ни өчен матурлык билгесе булып чәчәк сыйдыра? Уйлаганым булмады. Егет кызга, кыз егеткә ни өчен чәчәк бәйләндерде белә инде. 1906 елда башланган театр хәрәкәте аңа безнең бөек шәхесләребез Габдулла Тукай, Фатих Әмирхан кебек бөек шәхесләребез хәер фатихасы белән артистларның үзләрен, сәламәтлекләрен аямыйчы, уйламыйчы үзләре турында шундый зур кыенлыклар белән башланып киткән һәм чыннан да аның тәрбия чарасы икән ул вакытта ук аңлаганнар. Бүгенге көндә ул бердән тәрбия чарасы һәм икенчедән ул безнең балаларыбызның матур итеп сөйләшергә өйрәтә торган, аларны шушы милли мәдәниятка тарта торган бер чара. Һәм моның шундый тәрбия чарасы икәне хәзерге вакытта дәүләт дәрәҗәсендә дә бик яхшы аңлашыла. Шараны уздыруда Тинчурин театры, Сәхнә, Салават күпере журналлары, Татмедиа акционерлык җәмгыяте актив катнашкан. Беренче генә түгел инде мондый фестивальләрне кабул итү. Үзебезнең дә ул кабызган утлар дигән фестиваль бар иде. Ул булачак, икенче елга дәвам итәчәк ул. Менә быелгысын инде без аның бергә эшләргә уйладык. Сәйяр фестивале белән хисләр һаман да балалар катнашкан инде ул менә мәдәни чаралар зур хисләрне уята дип әйтер идем. Чөнки балалар безнең киләчәгебез һәм алар шул хәтле самими итеп уйныйлар сәхнәдә. Кайберләрен инде аның хәзерге вакытта профессиональ артистлар дәрәҗәсенә җиткәннәр. Бу бит менә безнең сәхнәгә килеп уйнау гына түгел, аның әзерләнүе күпме әле.
Аны бит бер генә бала шушы фестивальләрдә катнашасы булса, бөтен мәктәп әзерләнә башлый. Бөтен мәктәпкә театр җыйны кагыла. Балаларның иҗади чыгышларын Казан театрларының профессиональ артистлары, мәдәният өлкәсендә эшләүче белгечләр бәяләгән. Мин бу фестивальнең оештыручысы, бу проектның авторы мин. 10 еллык башлап җибәргән әввәл Казан шәһәрендә. Бу безнең сәйяр балалар, яшьләр, яшьүсмерләр театрының фестивалендә, сәйяр фестивалендә 5000 бала катнаша ел сайын. Әввәл без аны монда 10 еллык, менә 10 ел була киләсе елга, Алла бирсә, Казан шәһәрендә башлап җибәргән идек. Ул вакытта әле хәтерлим, әйттеләр, сез нәрсә, син нәрсә, ничек инде шәһәр баласы сәхнәгә менеп татарча сөйли алсын диделәр. Дәшмәдем. Сәхнә журналы, театр журналы әйтеме, гөрләп нәшер ителгән вакытта. Шуннан соң без моны Казан шәһәренең мәгариф бүлеге белән иң беренче Казанда уздырдык. Ул вакытта мәгариф бүлегенең башлыгы бүгенге министрыбыз Исүгәрәй Шәһәдиуллин иде. Фестивальне Мәгариф һәм фән министрлыгы 2016 елда үз куллашына ала. Моның белән аның офыклары тагын да киңәя, ныгый. Ни диек, дәвамлы, киләчәге матур булсын. Балалар белән яхшы спектакльләр кую өчен аларны әлбәттә профессиональ театр сәнгате белән таныштыруда бик мөһим. Бигрәк тә эстетик һәм әхлакый тәрбия сагында торучы балалар театрлары белән. Бу үз чиратында туган телне үстерү һәм милли әдәбиятны популярлаштыруга да ярдәм итә. Балалар өчен эшләүче профессиональ татар театрлары Казанда 2 бертекенә. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачылар театры һәм Татар дәүләт әкият курчак театры. Алар бу нисбәттән шактый саллы эш башкара. Кариев театрында спектакльләр бары тик татар телендә генә күрсәтелә. Репертуарларында заман һәм классик татар драматургиясе белән бер рәттән чит ил әсәрләренә дә урын бирелә. Яшь тамашачылар чит ил әсәрләрен татар теленә тәрҗемәдә карый. Татар дәүләт әкият курчак театрында спектакльләр 2 телдә уйнала. Мәктәп бакчаларда оешкан театр түгәрәкләреннән тыш Татарстаныбызның кайбер шәһәр районнарында профессиональ театр студияләре дә бар. Алар бу юнәлештә ныклап шөгыльләнәләр. Гади түгәрәкләрдән аермалы буларак, мондый студияләрдә профессиональ белгечләр укыта. Мәсәлән, узган ел Казанда татар телендә эшләүче Апуш балалар театр студиясе ачылды. Студия эшчәнлеге быел тагын да киңәйтелде. Бүгенге көндә ул Казанның берничә мәдәни үзәгендә гөрләп эшләп килә. Нәтиҗәләре дә күзгә күренеп тора. Әле кайчан гына студиягә йөри башлаган балалар тамашачыларны шак катырлык итеп татар телендә менә дигән спектакльләр күрсәтә. Апушның да төп максатлары укучыларда татар теленә карата кызыксыну уяту, яшьләргә иҗади сәләтләрен ачарга ярдәм итү, милли мәдәниятне үстерү. Әлеге студиядә укучылар сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы, вокал буенча дәресләр ала. Студияне тәмамлаганда инде алар ярым профессионал актер булып чыгачаклар. Мин 33 ел буе Столбище мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укытам. Һәм быел ачылган Усат мәктәбендә дә, һәм үзебезнең Столбище мәктәбендә дә татар театр түгәрәге алып барам. Безнең Столбище түгәрәгенеке Шәвәли дип атала, ә менә бу яңа ачылган Усат лицейында Күчтәнәш дип атала. Бу түгәрәкләргә безнең шушы Усат, Столбище авылыннан булган балалар йөри. Миләүшә ханым җитәкләгән коллективлар ел саен сәер фестивалендә катнашып килә. Һәм әйтергә кирәк, уңышлары да мулдан. Беләсезме, балалар театрны бик ярата. Менә иң истәлекле чорыбыз безнең нәкъ театр түгәрәгендә йөргән вакыт дип искә алалар. Мәктәпне тәмамлап чыгып киткән укучыларым. Замана баласы классик әсәрләрне бик яратып кабул итә. Чөнки біз аларга инде татар теле һәм әдәбияты дәресләрендә классик татар әдәбиятына мәхәббәтне гел аңлатып салып барабыз дигән шикелле. Мәхәббәтне уятып барабыз. Фестивальнең тарихы зур. Бу еллар арасында профессиональ театр сәхнәләренә менгән балалар бармы? Артистлар әзерләмибез. Максат ул түгел. Ләкин әгәр дә сәхнәдә менә сәйер фестивалендә сәхнәдә аунап үскән, сәхнәдә кайнап үскән балаларның андый теләге бар икән, рәхәтләнеп алар һөнәрләрен дә артист итеп сайли алалар. Андый балалар
бар бүгінгі күнде. Әлі мен аларның исемләрен атамыйм, алар да яшьләр, яңа чыгып киләләр име. Андый балалар бар. Бу шул максатында күздә тотмаса да, ләкин шул максатта менә када ирешәбез. Шыннан да, театр сәнгате аша дөньяга караш, әхлакый принциплар, рухи байлык формалаша. Эстетик зәвык туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Театр җәмгыять һәм мәдәният үсеше белән бик тыгыз бәйләнгән. Татарлар театрны аеруча да ярата, чөнки театр ул чынбарлык кызгысы гына түгел, халык хәтердә. Ул үткәндәге җиңү табышларны, югалту ялгышларны искәртә. Бүгенге көнебезгә читтән карарга ярдәм итә. Балаларны театр сәнгате аша тәрбияләү чыннан да матур нәтиҗәләргә китерә. Сәнгать чәчәк аткан җирдә начарлыкка урын була алмый. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген татар театрының милләт үсешендәге роле, театр сәнгате аша балаларга рухи әхлакый тәрбия бирү һәм күптән түгел Татарстанда узган Сәйяр Республика балалар һәм яшь-үсмерләр театрлары фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.